матур бисең әле. Риваят түрки татар этносы һәм һөнәрчелеге ансамблінің сәнгать җитәкчесе Руслан Габитов. Исәмсез. Руслан, бүгінгі тапшыруға нәрсәләр күтәреп килдең? Күрәсезме, нинди шундый ой матур уен кораллары. Мин гашыйк бу уен коралларга. Бу думбра исемле бик борынгы төрки татар уен коралы. Бу уен коралының тарихына кагылсак, тарихы бик нык тирән. Мәсәлән, алыйк балалайканы. Балалайкага кадәр 300 ел барлыкка килгәнне. Андреев уйлап чыгарган. Андреев уйлап чыгарганча кадәр балалайкалар кадәр ике кыллы булганнар һәм думбрага охшаганнар. Галимнәр әйтү буенча думбрага нигезләнеп эшләнелгән балалайкалар. Әмма думбраның тарихына килсәк, галимнәр әйтәләр, думбрага 4000 яшь, 4000 ел элек менә шундый уен коралларында уйнаганнар. Ничек дәлилләр тапканнар? Бик гади. Борынгы шәһәрчектә казылмаларда табалар терракот уенчыклар. Менә шул терракот уенчыклар думбрага охшатып ясаган сыннар. Музыкантлар уйнап утыралар менә шусында. Шушы уенчыкларга 2000 ел дип дәлилләр галимнәр. Аннан соң Казакстан җирлегендә тауларда, мәгарәләрдә табалар рәсемнәр. Кыяда ясалган рәсемнәр табалар. Музыкантлар шушы уен коралында, ике кыллы уен коралларында диеп уйнаган рәсемнәр табалар. Бу рәсемнәрне галимнәр далиллиләр, кайдыр 4000 ел элек ясалынган дип. Күрәсезме? Инде каменный век дип шул вакыттан бирле уйнаганнар. Таш гасырда уйнаганнар шул уен коралларында. Шуңа күрә Эшләп икенә кыл икән, шул гади булуындан да, аның әлбәттә, әйтәм бит, бу уен коралы бүгенге заман профессиональ уен коралларының бабасы дип әйтергә була. Бу гади уен коралы. Моннан да гадирәк уен коралы җәя, бер кыллы. Җәядә инде чиртеп, сызгыч белән уйнаганнар. Аннан соң ике кыл тарттырганнар, менә шулай думбра килеп чыккан. Ни өчен ике кыллы? Чөнки бер кылда гармония юк, гади, ике кыл тарттыргач инде көй матурая. Шуңа күрә. Өч кыллы думбралар да бар. Мәсәлән, башкорт халкының өч кыллы думбралары, яки казакларның ике кыллы, аннан соң кыргыз халкының өч кыллы комуз дип атала. Күпчелек төрки күчмә халыкларның думбрасы ике кыллы. Хәтта чувашларның 4 кыллы тампра дип атала. Андый уен кораллары да бар. Бу уен коралында сез риваят ансамблендә дә уйныйсызмы? Әлбәттә, бу уен коралы безнең риваят төркеменең төп уен коралларының берсе. Күпчелек чыгышларда без думбраны кулланабыз, чөнки безнең музыка фольклор музыкасы һәм борынгы музыка. Борынгы музыканы уйнаганда думбрасыз күз алдына китерү бик авыр. Гомумән, менә риваят турында сөйләгәндә сез нинди майданнарда чыгыш ясыйсыз? Күпчелек безнең чыгышлар Казанда, чөнки Казанда хәзер бит инде туризм чәчәк атучыры Казанда. Шуңа күрә безнең туристларга төрле милли программалар бар. Без туристларны, кунакларны татар музыкасы белән таныштырабыз. Шулай ук безне төрле солянкаларга чакыралар һәм дә инде безнең горурлыгыбыз, без милләтне тәкъдир итүче коллектив буларак безне төрле чит илләргә юнәлтә чакыралар. Чит илләргә чыкканда думбраны да алып чыгасызмы? Әлбәттә, әйтергә кирәк, менә думбра алып чыгу аерым авырлыклар бар, чөнки думбраны багажга салырга безгә ярамый, ватылырга мөмкин. Шуңа күрә инде без махсус аерым думбра өчен зур шундый багажлар эшләдек. Чехоллар, чемоданнар дип әйтик. Ручная кладка алар сыймыйлар, озын артык. Нинди агачтан эшләнә, бәлкем шуны да сөйләп китерегез. Менә әйтергә кирәк, кайсы халык кайда яши, шундый материалдан ясыйлар. Мәсәлән, күпчелек нарат агачыннан ясыйлар. Карагай агачыннан ясарга мөмкиннәр. Карагай агачы Сибир халыклары ясыйлар. Аннан соң чыршы агачыннан, бук агачыннан ясыйлар.
Bu mesela bu oyun kuralı türlü materyaller. Mana narat elementlari bor. Shirshi elementlari bor ekan. Shulay uq buk og'ashi bunda turli materialdan yasalgan. Grifini bo'lsin uchun bir materialdan, korpus ikkinchi materialdan, ko'p turli sложно составной deb aytaylik o'yin quroli. Bence işin olay ekan o birgina materialdan yasasan kiyim otur chiqmayman, seri narsaga. Siri ne işi? Mesela grif. Grifni agar biz bir ko'pchalangan ishlaymiz ekan, bir og'ash kavsasidan o'yib yasaymiz ekan, demak, ol og'ash qirg'och nidir deformatsiya bergan ekan. Deformatsiya bergach biz ki o'ynay olmaymiz. Demak, shunga ko'ra, masalan, ko'rinam ekan, grifni ikki og'ash kesagidan yasaylar. İki ağaç kesegen bürkütələr, ortasına başqa materialdan plastina qoyalar. Əminə көрünə olmanamda ağaç plastina. Hem şulaytır bürkütələr. Bu vaqtda indi ağaç deformatsiyaya verilmir. Mesela bu prinsip oldu. Anlarsın, dekanın üstün başqa türlü materialdan yasaganlar. Men başqa bütün sirlerini bilib bitirə almayım. Ustalar alın bilib bitirə. Mənə görəsi bu bir ağaçtan yasalgan bolsa kerak. Yoki şağan ağaçı, yoki şağan ağaçı. Mesela narat ağaçı bo'lsa kerak. Ondan so'ng aytira kerak, mana bu dumbralar bizning tatar dumbrasi, bizning rivoyat turkumining g'ururligi. Chunki biz chet o'lkalarga festival chiqishlarga borganda biz o'ynay edik. Mana ko'rsatayman hali. Mana bu qozoq dumbrasi. Yaqinroq keltirayman menimda. Mana biz qozoq dumbrasida o'ynay edik. Bizga qozoqlar kelalar aytalar, siz nishlab bizning dumbrada o'ynaysiz, sizning o'zingizning o'yin qurollari yo'qmi? Biz o'ylaydik, shundan da bizda anday o'yin qurollari yo'q edi u vaqtda. Men ustalar topib, ustaxonalarda maxsus tatar dumbralarini yasay boshladilar. Narsa bilan ayirmasin. Birinchi shiratda shunday pochert deb aytdik, shunday ilmalik yoshlarga biz mana bu dumbrada ko'rinadi, mana bu dumbrada ko'rinadi. Bu endi maxsus burungi sizimlarga tayinlanib ishlanildi bu o'yin qurollar. Ondan so'ng mana bu dumbra bizning eng birinchi eksperimental dumbra, bu kurak formasida yasalgan dumbra. Shunday ilmagi bor. Bu eng birinchi dumbra, ham endi bu bizning muzey eksponati deb aytaylik. Dumbrada tilasang nega chiqarishga mumkinmi? Dumbrada muzikantdan turadi. Muzikant ne qadar o'yin qurolida professional o'ynaydi. Albatta, klassikada o'ynarga bo'la, professional muzikantlar o'ynaylar, lekin dumbrada klassikani o'ynagach, u baribir dumbracha, turkicha, burungicha kelib chiqadi. Shunday motor. Aytamiz bir ikkila o'ynab ketik. Aytamiz rahmat. O'ynab qaraylik, jirlab da ketaymi? Bizning eng yaratgan jirlardan birisi oldim qo'la dumbra. Davay bizga dumbra, oldim qo'lga dumbra, ketdi murrama bo'yina. Oldim qo'lga dumbra, ketdi murrama bo'yina. Shovolaning bir go'zallik raminimi o'yima. Shovolaning bir go'zallik raminimi o'yima. Ay hay hay, hey hey hey, ay hay hay. Hey hey hey, hey. Aytira kerak, bu yil rivoyat etno turkumining yubiley yili. 11-chi yilni biz uyushdik, hozir endi 21-chi yil. 21-chi yil rivoyat turkumining yubiley yili bizga 10 yosh to'ldi. Oy, şuşu ko'rkam yubileyingiz bilan qutlarga ruxsat etingiz. Oldagi turmushingizda da mana shulay san'at, chin san'atga g'oshiq bo'lib yashayingizni tilaymiz. Ham mana keng maydonlarda tatar donin tanituvingizni davom etingiz. Rahmat.